Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хызур ТВ каналын яратып караучы хөрмәтле тамашачыларыбыз, сезне янәдән студияда мин Резида Салахова сәламлим. Хәерле сәгатьтә. Хөрмәтле тамашачылар, бүген безнең студияда бик җитди кунак, дисәм дә ялгыш булмас, бик хөрмәткә лаек кунак. Ул тарихчы да, ул эшмәкәр дә, ул хәйрияче дә, ул җитәкче дә, ул җырлар авторы һәм шуларны башкаручы да. Бөтен дөнья татар конгрессының Казан бүлеге җитәкчесе Фәрит Фәиз улы Мифтахов. Исәнмесез, Фәрит Фәизович? Хәерле. Бик зур рәхмәт бирегә килүегез өчен. Галейкум ассалам. Рәхмәт сезгә бүген безне шатландырганыгыз өчен, үзегез бирегә килеп. Сез иң беренче чиратта менә хәйриячелек эшеннән башлыйк әле сорауларны. Сез хәйрияче. Ничек килдегез сез бу өлкәгә? Бәлки сезнең гаиләгездәме, якын тирәгездә үрнәк күрсәтергә берәр кеше булдымы? Каян килде? Каян шытып чыкты күңелегездә менә шушы әйбер? Әлбәттә, бу сорауны күп еллар миңа бирәләр. Әлбәттә, мин инде аны сөйләп бардым дисезме? Сөйләп бардым түгел, аны ничектер тыйнак кына аңлатасы килә. Аның каян килгәне, аның мин инде иң беренче әти-әнинең тәрбиясе дип уйлыйм. Беренчедән әнинеке дияргә кирәк. Икенчедән әле хәзер менә яңа фикер килде. Мин әтисез үстем, шуңа күрә ничектер авырлыклар күреп үскәнмендер. Шуңа күрә әле менә мин теге әтисез үскәнгә үзенчә рәхмәтле дә дияргә кирәк. Тормышның авыр чакларында менә шулай тәрбияләнеп, шуңа күрә аның ул ягы да бардыр. Инде әйтеп китәргә кирәк. Әлбәттә, кеше яшәгәндә үзенчә булыша, аннан соң инде аякка баскач, ул инде ничектер тагын да эше белән дә бәйләп тә шулай хәйриячелек белән, җәмгыяте белән бергә эшләгән кешеләре белән дә шулай эшләргә тырыша дип уйлыйм. Ул үсешнең бер фазасыдыр инде, ул төрле яктан караганда. Сезнең чыннан да хәйриячелек өлкәсендә эшләгән изгелекләрегез бихисап. Ул да булса туган авылыгызда әниегез исеменә төзеткән мәчет дисеңме, ул ифтар ашлары уздыру дисеңме. Алар бик күп бит. Сез бу турыда бик кычкырырга яратмыйсыз. Үзегез дә әйтегез, тыйнак кына әйтеп куям дип. Ничек булды сез менә ул турыда шулай тыйнаклык тотырга кирәк микән бу темада? Әллә инде башкаларга үрнәк булсын дип ул турыда күбрәк сөйләргә кирәк микән? Беренчедән, без мәчетләр, дин турында сөйләгәндә, әлбәттә, Аллаһ Тәгалә турында уйлыйбыз. Әлбәттә, аның ул сүз белән дә, ул эшләр белән дә бик җитди карарга кирәк, чөнки без Аллаһ Тәгаләгә ышансак, аның өчен, аның ризалыгы өчен эшләсәк, әлбәттә, аның белән мактанырга да, күрсәтергә дә ярамый дип уйлыйм. Әлбәттә, аның эшләгән дәверендә күрсәтергә дә кирәктер кайсы вакытны кешеләр күреп, кайсы шатланып, кайсыдыр ничектер менә көнләшеп, яхшы яктан көнләшеп, мин дә булай эшлим әле, ник ул гына эшли дип, менә шул яклардан аны күрсәтергә бик кирәк дип уйлыйм, дөрес дип уйлыйм. Әлбәттә, ул менә шул ихлас күңелдән булып, әлбәттә, ниндидер эшне эшләгәндә, нәрсә өчендер эшләсәң, аның нәтиҗәсе булмый. Ул булса да, аны кеше көткәнен алмый. Шуңа күрә һәрбер эшне эшләгәндә нәтиҗәсен көтәргә кирәкми. Ул Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен эшләсәң, әлбәттә, кеше дә хәзер дә гомер буена да кеше дә бала да сизә нәрсәгә эшләгәнен, нинди ихлас күңелдән эшләгәнен. Әлбәттә, шулай киридә кайта ул. Менә синең эшләгән эшләрең ихласлыкка карата. Ягъни һәрбер эштә ихласлык булырга кирәк. Әлбәттә, аны эшләргә кирәк, һәрвакыт нәтиҗәсен, ниндидер результат көтәргә кирәкми. Чөнки аны көтсәң, ул булмый. Аннан соң булмагач, икенче юл эшлисе килми. Ул инде ничектер тормышның, кешенең шундый сыйфаты, яхшы сыйфаты дияргә кирәк. Шуңа күрә аны эшләгәндә, тагын эшләгәндә авыр булса да эшләргә кирәк. Аллаһ ризалыгы өчен дипме, кешенең күңелен күрәм дипме, балаларыма үрнәк булсын дипме? Җәмгыятькә ниндидер үзебезнең файда булсын дипме, ниндидер күршеңәме, ягъни менә ниндидер теге аның әйтеп бетереп булмый. Ләкин эшләргә кирәк. Ниндидер корыстный теге көтәргә кешегә яхшылык эшләрем дә, мен аны моны эшлим дә, ул миңа җавап кайтарыр түгел. Менә аны кызганыч миңа бик ошамый кешеләрнең мөнәсәбәте кирәкле кешеләргә теге нәрсә эшләргә белмиләр, үзенә кирәк булганда. Янында булган, кирәкмәгән кешене ул аны сизми дә. Менә шуларны мин ничек әйтергә, аның минем шундый характер булуы ул бер ланда минус. Ихлас күңелдән эшләгәндә, ихласлы кешеләр белән
мөнәсәбәттә булганда, ул миңа зур плюс дип уйлыйм. Димәк, сез гомердә дә бер кешегә дә тәлинкә тотмадыгыз. Тәлинкә тотканның аның нәтиҗәсе ничек әйтергә, алай дип әйтергә мактанырга ярамас, чөнки кайсы кешегә ул кайсы кешегә ниндидер эш эшләсәң дә, или ягъни ярдәм итсәң дә, ул бит аны кабул итәргә мөмкин шулай тәлинкә тотты дип, ягъни сез әйткәнчә. Син аны чын күңелдән ярдәм итсәң дә, шуңа күрә аны мин алай дип мин тагын бер тапкыр әйтәм, мин аны ихлас күңелдән эшләргә тырышам. Нинди генә ул кеше булмаса да, чөнки мин күп кешеләр белән күп кенә дәүләт эшлекләре белән дә күп кенә төрле дәрәҗәле кешеләр белән дә Казанда, Татарстанда гына түгел, шулай эш буенча да мөнәсәбәттә булырга туры килә. Ләкин мин аларны башка як белән ничек белән алам дияргә кирәк. Менә ничек килә. Икенче ягыннан кирәк барганда мин бит бер кешенән дә бер нәрсә сорый алмыйм. Мин бит аны ниндидер кыска юллар эзләмим. Эш буенча да, үземнең эшемнең нәтиҗәсе буенча да мин аны ничектер ничек дөресрәк, естественно, табигый рәвештә дөресрәк була һәм ул аның менә шул кеше бер-берсен аңлап, менә аның мөнәсәбәтләре дә озагракка сузыла. Ныграк була. Чөнки ул ниндидер тәлинкә дигәндә, әлбәттә, ул бит инде ниндидер акча белән, ягъни ниндидер ришвәт белән, ягъни инде бүгенге көндә коррупция белән бәйле. Әлбәттә, андый кешеләр белән бәйләнеп китсәң, үзеңдә аның белән зарарлы, авырып китергә мөмкинлек бар. Чөнки ул кеше иренә, ул инде ниндидер авыру. Мин аны һәр вакыт менә шул наркомания, алкоголизм, тунеядство, андайдан калай сакласын. Теге уенчылар бар бит әле. Игромания, взяткомания, һәммә алар көтеп торганнарга шундый нигә эләксәң, аннан соң аларга доза бирмәсәң, алар бит барыбер сиңа башкача карый башлый. Шуңа күрә андый нәтиҗәгә, андый нигә ситуациягә җиткермәскә. Ходай алдан сакласын. Үзеңне андый юлларга куймаска дип уйлыйм. Алардан сакланырга кирәк. Сез дөрес әйттегез, Алла сакларга тиеш. Алла сакласын өчен кирәкле эшләр белән әзме, күпме, ул кыска гына, әзрәк кенә бик зур файда булмаса да, син үзеңнең вакытыңны шул дөрес юлда булуың белән синең буш вакытың калмый, кирәкмәгән эшләргә вакытың калмый. Менә шуның турында уйларга кирәк. Чөнки мин тагын бер әйтәм, менә моны эшләйм дә, бу булыр да дип әйтер идем. Менә Аллаһ Тәгалә сине бер нәрсәдән, кирәкмәгән эштән, кирәкмәгән кешеләрдән, явыз күзләрдән сакласа да, менә шуның өчен дә син бөтен көчеңне биреп эшләсәң дә, аның нәтиҗәсе менә шул булса да, рәхмәт әйтеп яшәргә кирәк. Чыннан да. Менә хәйриячелек дигәндә ул бит инде акча белән генә бәйле түгел, шулай бит. Бөтен кешедә акчалы түгел, бөтен кешенең дә финанс мөмкинлекләре юк. Мәсәлән, нәрсәдер төзетергә, ашлар үткәрергә. Шул ашларда син ураза тотучыларга ашау салып торып, китереп торсаң да, бу бит инде хәйриячелек санала, шулай бит. Хәйриячелекне акча белән генә бәйләү, миңа калса, бу дөрес түгел. Ифтар дигәндә, әлбәттә, ул ризыкка бәйле. Без менә үзебез ураза тотабыз, бер ай. Әлбәттә, без бер-беребезгә кунакка йөрибез, ифтарлар уздырабыз. Әлбәттә, бер кеше бүген уздырды, без анарга бардык. Әлбәттә, бер ай эчендә без бит үзебездә йөрибез, шул ук ризыкланабыз. Безне дә кунак итәләр, безне дә ашаталар. Монда бу хәйриячелек түгел, бу бер-беребезне мөселман дөньясында хөрмәт иткән. Бер-беребезгә менә уразаның бер айның бәйрәме икәнен, бер-беребез белән аралашабыз, яңа дуслар табабыз. Миңа шунысы күбрәк аның ошый. Һәм инде шунда бер-беребезне кунак итеп, менә сыйлап, әле шул вакытта мохтаҗларга да эләккәнне, шул вакытта без ничектер, менә ураза дигәндә, ул бит бер ай ач тору гына түгел. Менә мин үзем буенча әйткәндә, әлбәттә, бер кеше дә ураза бер ай сразу тотмый, аны кемдер бер көн тота, анар 3 көн тота. Еллар шулай килә дә, әлбәттә, аның менә дин кешеләренә дөрес тору, здоровый образ жизни. Сәламәт яшәү рәвешенә адымнар килә. Әлбәттә, ул кайсы вакытны ниндидер кирәкмәгән эшләрен, рестораннарга йөргәннәрен ташлар,
Әлбәттә, менә анда нинди файда, менә булай торсам, тормышның үзгәрешләрен кертергә. Әлбәттә, менә шул бер айның берничә көннәрен тотса да, ул нәтиҗәсе зур була. Савабы тагы да. Савабы тагын да зур була. Аның өчен монда әйтергә кирәк, беркем дә синең өчен дә, минем өчен дә беркем дә уйламый. Һәр кеше менә шуларны уйлап, менә үзенең сәламәтлеге турында, үзенең тормышы турында, үзенең теге дөньяга киткәч, нинди нәрсә белән киткәнен, нәрсә белән анда барырга икәнен менә шул бер айда уйлый башлый ул. Шуңа күрә бик кирәкле эш дип уйлыйм. Әлбәттә, без күп кенә кешене беләбез, бай кешеләрне дә беркем дә әле артыгын яшәмәде, беркем дә үзе белән беркем алып китә алмады. Аның янында балаларына, ягъни калдырып, әле теге ана ул байлыктан бәхет күргән кешеләрне мин әле күрмәдем дисәм, дөрес булыр. Чөнки без күреп торабыз. Үзең эшләгән мал ул бер, сиңа калган, ягъни сиңа Әзергә бәзер. ул аның кадеры да алай булмый. Мин һәр вакыт әйтәм, безгә әти-әниләр үз вакытында квартира калдырсалар, ягъни бер машина калдырсалар, алар ул квартира белән, ягъни машина өчен гомер буе эшләргә тиеш иде, безнең өчен тырышырга. Үзләренең сәламәтлекләрен, үзләренең гомерләрен әрәм итеп. Бүген көндә, менә карагыз, нәрсә ул вакыттагы машина, квартира хәзер доступны. Алып та була, эшләп тә була. Миннән нәрсәгә әйтәсе килә, без түгел, дөнья үзгәрә. Ләкин аны ата-ана минем бурычым дип саный. Балама квартира алып калдыру, балама машина алып калдыру. Әлбәттә, мин әйтәм, вакытлар үзгәрә. Ул вакытта бер хәл иде. Сугыш елдан соң бер иде. 80-нчы елларда бер иде, 90-нчы елларда бер иде. Хәзер, Аллага шөкер, икенче тормышта без аны дөресен әйтергә кирәк, без бу бүгенге тормыш турында беребез дә хыял да итмәдек дигән кирәк. Чынлап шулай ул. Без аны менә шулай булырга тиеш дип кенә санаучылар бик хата китерә. Менә шуңа күрә без бүгенге көндә рәхәтен күреп, шатланып, инде монардан да начаррак булмаса мөмкин көт. Аллаһка шөкер итеп яшәргә. Бер-беребезгә ярдәм итеп, менә хәйриячелек шунда да катнашырга тиеш дип уйлыйм. Шулай, менә сәламәт яшәү рәвеше турында сез бер-ике сүз әйтеп киттегез. Үзегез шушы сәламәт тормыш алып баруга ничек килдегез? Һәм сәламәт булуга беренче адым дип нәрсәне саныйсыз? Сәламәт яшәү рәвеше әлбәттә һәр кеше уйлана башлый олы яшькә җиткәндә. Инде яшь чакта без инде мәктәптә укыганда да, армиягә барганда да, инде менә монда үзебезнең арада да башкалардан көчлерәк булырга кирәк, үзеңне теге саклый белергә кирәк. Әлбәттә, башка кешеләр өчен дә әзрәк үзеңне сүзеңне әйтергә кирәк дип, көч кирәк дип уйлыйм. Инде сәламәтлек турында бүген менә ушул ризыктан тотынып, ризык хәләл. Хәләл дигән ул инде менә безгә кирәкле, безгә ярый торган мөселман, чөнки без хәләл дигәндә аның ризыгы да хәләл булса, ул дөрес була. Әлбәттә, кирәкмәгән эчемлекләрдән сакланырга. Әлбәттә, менә дөресен әйткәндә уйлаганда, ул бит әле күпме акчаны ала кешедән, күпме сәламәтлеген ала, күпме вакытын ала, күпме кирәкмәгән эшләргә тарта. Шуңа күрә менә сәламәт гаиләләр таркала шуның аркасында. Күпме балалар ятим кала дисеңме, менә шуңа күрә инде аның өчен нәрсә кирәк? Иң мөһиме аңларга, сиңа үзеңә ничек әйтергә? Вкладывать. Үзеңә барысында үзеңнең киләчәгең өчен тырышырга, шулай бит? Без бит хәзерге көндә беркемгә дә теге киемендә, ниендә аның беркемне дә Аллаһка шөкер бар әйбер дә бар. Сәламәтлек турында һәрбер кеше үзе турында үзе генә уйласа, аның менә нинди нәрсә ярый, нәрсә ярамый, менә шул очракта гына кешенең тормышы да матур була һәм дәвамлы да була дип, шуның өчен без инде тырышабыз. Инде беренчедән, икенчедән әле бит ул сәламәт яшәү рәвеше, ул бит әле яхшы настроениегә. Яхшы кәеф. Кәефкә, яхшы ничек әйтергә, эштә дә, кешеләр мөнәсәбәтендә дә, кеше арасында да, кыяфәтеңдә, ул менә шулай әлбәттә шунардан тора. Чөнки аны кәкрәй-бөкрәй берсәң, аны бит сине беркем аңламый. Шулай, сез бит әле Үз-үзен карамый диләр, аңламый түгел, үзе карый инде. Бу үз-үзен карамый бит инде. Ул бит дөрес түгел бит инде. Һәрбер кешенең баягы кулы була. Әнә без күрәбез хәзер интернет челтәрләрендә, социаль челтәрләрдә
менә кешеләр аяксыз, кулсыз кешеләр дә шул ук сәламәтле тормышны алып баралар. Алар бер качанда теге зарланмыйлар. Алар әле башкаларга үрнәк күрсәтәләр. 2 метр буйлы һаман аның тегесе җитми, монысы җитми, эшләргә кирәкми. Һаман әле ниндидер ул әллә кем булырга теләп карьера эзләп йөри. Әле карьерасын эзләсә ярый, ул тик утыручылар да бихисап бит, ирләр арасында да, хатын-кызлар арасында да. Эзли түгел, утырып. Уйланып тик утыра. Дөрес сүз монда, тик утыра. Бар шундый инвалидлар, чыннан да мин үз күзем белән берсендә тукталышта күрдем. Бер аяклы кеше, бер ягында култык таягы, икенче кулы белән буз вата лом белән. Бит ике куллы, ике аяклы сау сәламәт баһадирдай ирләр, кайберләре тик ята. Менә чыннан да шушы инвалидлар, алар безгә ниндидер стимул бирә. Аллаһ Тәгалә аларны сәламәтлектән, түземлектән генә аермасын иде. Менә анда дөрес әйтәсез. Аларның иманлы, имансызлыгы, менә аларның ике разница. Кеше иманы булган, ул ышана, үзенә ышана һәм яши. Теге бер нәрсәгә ышанмый. Һәм инде вакыты белән килеп җиткән үзенә дә ышанмый башлый. Һәм сына. Шулай, максатсыз кеше кайчан да булса сына шулай. Нинди кешегә мохтаҗ дип әйтәбез. Менә безнең менә Коръән китабы бар. Шу Коръән китабында Аллаһ Тәгалә кемнәр алар мохтаҗлар дигән сорауга җавап бирә. Ачып карасак, Тәүбә сүрәсе 60-нчы аят. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Иннамас садақату лил фуқара вал масакин." Мохтаҗлар алар фақирлар һәм мискиннәр ди. Фақир ул бер, мискин ул икенче мәгънә. Фақир ул һәрберебез булырга мөмкин. Закат күләме җитмәгән кеше ул фақир дип атала. Мәсәлән, закат күләме бу мөмкиндә якынча 220 мең. Әгәр дә кешенең 220 меңе юк икән, ул фақир булып санала. 220 меңгә җиткән кеше ул бай кеше. Мохтаҗ дип әйтеп булмый аны. Фақир ул мохтаҗ кеше. Мискин ул бөтенләй аның теге көндәлек ризыгы да булмаска мөмкин ул кешенең. Ул фақирдән дә аскарак төшкән зат. Мискин дип әйтәләр татар халкында да. Эй, мискин инде бу дип теге. Ягъни бөтенләй берен югалткан кешегә шулай дип әйтәләр инде. Моның бер әсәсе юк. Менә алар шын мәгънәсендә мохтаҗ кешеләр, аларга ярдәм итәргә кирәк. Мохтаҗ һәм фақирләргә. Һәм инде монда төп мохтаҗ кешеләр менә шу ике кеше. Фақир белән мискин. Вал амилина алейха. Һәм инде аны мохтаҗ дип атап булмый инде теге кем закат җыеп йөри бит инде. Закатны һәм садақаны җыеп йөри һәм аннан соң мохтаҗга, фақирләргә, мискиннәргә таратып йөри. Аларга да бирергә була дигәнне аңлата инде бу. Закатны, садақаны. Вал муаллафату кулубухум. Ягъни кемнең кешене әгәр дә син дингә чакырасың килә икән, әгәр дә аны мәчеткә җәлеп итәсең килә икән, аңа садака бирергә була. Ләкин ул мохтаҗ түгел. Булырга мөмкин, мохтаҗ булмаска да. Анда кемгә садака бирергә ярый дигән сорау. Менә шуларга. Ләкин төп безнең мохтаҗ кешеләр, алар фақирләр, мискиннәр, һәм инде кул кешеләр, кемне азат итәргә кирәк, һәм инде Аллаһ юлында хезмәт итүчеләр. Мәсәлән, мәдрәсәдә шәкертләр булырга мөмкин, һәм башкалар. Аларга без мохтаҗ дип әйтә алабыз. Аларга ярдәм итәргә кирәк, мәчетләргә, мәдрәсәләргә. Чөнки мәчетләрне, мәдрәсәләрне дәүләт тәэмин итми, халык тәэмин итә. Алар шын мәгънәсендә мохтаҗ, аларга ярдәм итәргә кирәк. Аларга менә мәчетләргә, мәдрәсәләргә акчалата да ярдәм итәләр. Ризык белән дә ярдәм итәләр. Мискиннәргә, фақирләргә шулай ук ризык бирергә була. Ипиләр, бәрәңгеләр, ашлыклар һәм кем ничек бирә ала инде. Кемнең нинди мөмкинчелеге бар, шулай ярдәм итә инде. Акчалата ярдәм итсәң, тагын да әйбәтрәк үзенә
Biz bit инде теге бәрәңге белән квартплатаны түләмибез бит инде. Квартплатасын түләп куя. Бурычлары булса бурычларын түләп куя. Бәрәңгесен бирсәң ашый инде ул аны. Шуңа күрә кешенең халәтенә, кешенең әйтергә кирәк, мохтаҗлыгы ни дәрәҗәдә икән карарга кирәк. Һәм хәзерге вакытта нәрсәгә ул мохтаҗ? Акчага күбрәк мохтаҗмы? Ризыкка күбрәк мохтаҗмы? Аны да карарга кирәк. Әгәр дә кеше үзе мохтаҗ икән чыннан да, әгәр дә үзе мискин икән, үзе факир икән, әлбәттә ул ярдәм итә алмый инде, теләсә дә. Ләкин бар шундыйлар, авыр булсалар да башкаларга да ярдәм итәргә тырышалар. Аллаһ Тәала алар турында аерым Коръәндә әйтте. Сари'у иля джаннатин мин раббикум ва джаннатин 'ардуха as-samawati wal ard. Аллаһның җәннәтенә ашыгыз һәм аның гафу итүенә, мәгъфиратенә ашыгыз. Шундый аят бар. Аның шушы җәннәтнең киңлеге ди, җир һәм күк арасы ди. Аллазина юнфикуна фис-сарра'i вад-дарра. Алар ди кешегә ярдәм итә, авыр булганда да, җиңел булганда да. Ягъни аларның акчалары булганда да алар ярдәм итә. Миллион булганда да ул ярдәм итә, 10 сум калса да 1 сумын бирергә әзер ул. Ягъни аның халкы шундый, аның иманы шундый дәрәҗәгә аны күтәргән. Ул теге тормышында үзе әйбәт кеше инде. Русча әйтәләр, пожизненно хороший человек дип әйтәләр бит инде. Һәм ул һәр вакытта да яхшы булса да, начар булса да халәте ярдәм итәргә тырыша кешегә. Шуңа күрә монда кешенең холкыннан, иманыннан, тәрбиясеннән тора инде. Әмма кеше чыннан да үзе мохтаҗ икән, үзенә калдырса, гөнаһсы булмый. Әгәр дә аңа бирсәләр, мәсәлән. Ярдәм итсә, нур өстенә нур була инде. Ләкин андый кешеләр санаулы, кызганычка каршы. Хөрмәтле тамашачылар, хәерле сәгатьтә тапшыруы үз эшен дәвам итә. Бүген бездә кунакта хөрмәтле кунагыбыз Фәрит Фәиз улы Мифтахов. Фәрит әфәнде, белем темасына күчик әле. Менә сез бер дә укып туймыйсыз ахыры дигән фикер туа. Менә үзегезнең белемнәрегез турында сөйләп китсәгез иде. Ничә белемегез бар? Нигә, ни өчен сез һаман да белем алудан туктамыйсыз? Һәм адәм баласы туктарга тиешме? Белем темасына күчик. Белем турында әйткәндә, мин Казан шәһәрендә 48-нче мәктәптә теплоконтроль районында 10 класс актык еллар татар класслары булганда без бетереп килүче класслар идек, шунда мин укыдым. Әлбәттә, Мәскәү районына 2 ел күчкәч тә 2 ел шунда Мәскәү районыннан укырга йөрдем. Чөнки безнең класс бик кечкенә иде, мин дә китсәм аны бетергә мөмкинчекләре бар иде, шуңа күрә мин әлбәттә аннан соң укуны бетергәч мин инде ул вакытта һөнәр алырга, холодильный машиналарның машинист холодильный установок, шундый һөнәр алып, ул вакытта инде без ул вакытта ул рабочий эш һөнәре иде бик. Эшләдегезме сез ул һөнәрегез буенча? Әлбәттә, мин аны училищеда 68-нче училище менә Восстаниеда монда Ирак турышында укыдык. Шул вакытта практика Тасмада үтеп, аннар армиягә китер алдыннан Тасмада эшләп, армиядан кайтуга анда эшкә кереп, менә 90-нчы еллар башына хәлек 89-нчы елның уртасына хәлек шунда эшләп, шул вакытта инде без белеп торабыз, перестройкалар башланып, инде заводлар да эшләми башлады. Аннан соң инде башка тормыш китте дигән кирәк безнең дәүләттә. Шуңа күрә менә шулай. Аннан соң югары белем кирәклеген аңлап алдыгызмы? Югары белем ул вакытта мин аңламадым, мин ул вакытта гаилә корган идем, эшләргә кирәклеген аңладым, акча кирәклеген аңладым. Әлбәттә, инде шул эшләп, әзрәк тәҗрибә алгач, инде миңа 30 яшь тулырга иде, мин шул вакытта гына әле диплом алдым, беренче икътисади белем белән, югары белемне. Мәскәү шәһәрендә, шулаймы? Мәскәү шәһәрендә, без монда Казанда филиалында укып, менә шулай әле Пензага барып экзаменнар биреп, шулай бик җитди генә укыган идек. Аннан соң бу инде читтән торып уку булдымы, әллә көндезге бүлектә укыдыгызмы сез? Бу читтән торып. Әлбәттә, ул вакытта эшләргә дә кирәк иде, укырга да кирәк иде. Әлбәттә, шул уку белән, гыйлем белән без инде эшләдек.
инде 2005 елда Казан шәһәрендә Казан шәһәре думасында депутат булгач, инде шул вакытта мин кешеләр белән дә киңәшләшеп, инде үземне теге депутат булып кына түгел, юридик яктан да үземне ниндидер ныгыту өчен дә шул безнең Казан югары белем алырга Казан дәүләт университетына ул вакытта Казан дәүләт 2005-тә кереп, 2009-да бетереп, диплом алып, менә шул инде шулай булды. Әлбәттә, тормыш бара, нәрсәдер җитмәй, инде күптән түгел, менә мин 4-нче курста укыйм мәдәният институтында. Инде Алла теләсә, көзгәме, киләсе елгамы, менә шул яклау. Анда сез тарих бүлегендә Тарих кандидатлары. Тарих фәннәре кандидаты. Тарих фәннәре кандидаты булырга тиеш. Әлбәттә, ул миңа шуның хәле аның исеме дә кирәкмидер, ләкин мин үземне менә шул минем тема этно-конфессиональные отношения, ул менә безнең дини һәм милли мәсьәләләрнең шул безнең Татарстанда булган мәсьәләләр буенча темасы. Әлбәттә, мин үземнең практиканы белгәнемне теория белән берләштереп, ниндидер аның нәтиҗәсен дөрес итеп аңлау мәсьәләсендә эшләргә шундай күңелемгә тартты. Киләчәктә ул миңа бик кирәкле булыр дип уйлыйм. Чөнки безнең дөнья күләме икътисади гына түгел, ул хәзер дини рәвештә, киләчәк ул дин бөтен дөнья күләмендә дияргә кирәк. Диннәр хәл итәргә, дин эшлекләре түгел, ә менә дин чөнки аның киләчәге бар дияргә кирәк. Чөнки без күреп торабыз. Шуңа күрә киләчәк конфликтларда менә ул шул дин юлында мөмкинчелек бар. Дөнья күләмендә бәятергә кирәк. Шуңа күрә аның ул мәсьәләдә гыйлем дә кирәкле эшләр дә булырга тиеш. Дияргә кирәк шул вакытта бу инде яңа кешеләр белән танышу, яңа җәмгыять белән элемтәдә булуы. Шул вакытта инде безнең Бөтендөнья татар конгрессын алганда мин бик кызыклы эштә тырышам эшләргә дин әһелләре белән безнең татар интеллигенциясын берләштерү мәсьәләсендә. Дин әһелләре белән мин күптән эшлим, бөтен мөстәсипләрне, бөтен имамнарны, бөтен хәзрәтләрне, бөтенесен бик яхшы беләм. Интеллигенция дигәндә шул вакытта менә шул укытучылар, алып баручылар, җырчылар, артистлар, менә аларны дингә ничектер берләштерү мәсьәләсендә Аллаһка шөкер ул юлларда без дөрес итеп барабыз. Чөнки бу безнең татар халкының менә шул кешеләр, дин әһелләре дә, интеллигенция да, алар безнең байлык дияргә кирәк, аларны дөрес итеп менә заманча бүгенгә аңлап күрсәтергә тиеш дип уйлыйбыз без. Киләчәк буынга да бер-беребезне хөрмәт итеп ничегәтергә бирергә киләчәк буынга. Чөнки тарих тиз үтә, вакыт тиз үтә. Бу менә бүгенге көннәр ул тарих. Хөрмәтле тамашачылар, хәерле сәгатьтә тапшыру үз эшен дәвам итә. Бездә кунакта Фәрит Мифтахов. Минем кулымда Хукук һәм Хаят журналы. Шушы журналда, Идел журналында һәм башка бик күп кенә журналларда Фәрит Фәйзович коллеги булып хезмәт итә. Шулай ук сезнең, Фәрит әфәнде, бик күп китапларыгыз дөнья күргән. Ул тарих турында, ул матур әдәбиятка кагылышлы китапта күрәм мин монда. Үзегезнең тормыш юлына кагылган китаплар да бар. Шушы хезмәтегез турында бер-ике сүз әйтсәгез иде. Әлбәттә, без менә хәзер уку турында сөйләгәнек, әлбәттә аның бит нәтиҗәләре дә булырга тиеш, анда укыган эшләре дә. Менә монда әйтергә кирәк инде, менә безнең Высшая школа храм культуры дигән, менә татарстанская модель толерантности. То есть менә безнең Татарстан һәрвакыт инде ул менә дин ягыннан да күп милләтле, күп динле һәрвакытта да ул менә бөтен Россия күләмендә үрнәк булып тора. Әлбәттә, миңа ул укырга да кызык, аны өйрәнергә дә кирәк. Әлбәттә, менә шул бүгенге темада булган минем уку мәсьәләсендә этно-конфессиональная политика российского общества, аның тоже менә шул кандидатский эшенә китап чыгарды. Инде әйтергә кирәк, Габдулла Кариев ул минем якташым, без инде Нурлат якташлыгы рәисе буларак та миңа ул бик якын. Әлбәттә, менә шул китапны чыгаруда минем дә ярдәмем булды дияргә кирәк. Аны мин үзем катнашырга тырыштым. Чөнки Габдулла Кариев ул безнең театрларның шул интеллигенция, мин дип саныйм, мин хөрмәт итәм бөтен артистларны.
Шуңа күрә менә алар белән шундый мөнәсәбәттә булган бик шат. Әлбәттә, Кариев безгә бик якын кеше. Сезнең якта бит әле бик матур гына музей да эшләп килә. Әлбәттә, без анда ел саен кайтабыз. Үзебезнең Казанда яшәгән татарларны автобуслар белән Бөтенья татар конгрессы белән бергә алып кайтабыз. Шунда ел саен андый эшләр бара. Инде үземнең китап турында әйткәндә, менә минем 5 ел элек менә шундый гомер агышларым дигән китапны чыгарган идем. Бу минем кечкенә вакыттан мәктәптән, лагерьларда, пионер лагерьларында йөргән фотографиялар белән, истәлекләр белән, шул вакытта минем армиядә булган, гаилә корган, балаларның фотосурәтләре белән төшкән, шул вакытта безнең дин әһелләре белән, сәясәт кешеләре, икътисади кешеләр белән төшкән, шул вакытта бөтен кызык фотографияларны кертергә тырыштым. Шул вакытта монда күп кенә рәхмәт хатлары да, нәтиҗәләр дә, тормышның нәтиҗәләре дә минем Дәүләт Советына чыгышларын да шунда кертеп, чөнки менә шундый, әлбәттә, минем ниндидер теләгем ул вакытта бар иде, тагын бер китап чыгара, шуның дәвамы дип. Әле бүгенге көндә ничектер әле анарга вакыт җитмәме, аның информациясе әле Сәгате сукмаганмы? Нәрсәң теге ниндидер әле киләчәккә ниндидер ышанычлар бар, әле зуррак эшләр эшләп, ул китапта кертербез дип шундый үземне ничектер Тынычландырып торасыз әлегә. Торам, бик ашыкмыйм дияргә кирәк. Нәрсә буламы, булманы білмим. Чөнки тагын бер тапкыр әйтәм, хәзер әле менә уку мәсьәләләрендә, башка эшләрдә вакыты да, аннары соң бит әле чыгымнары да җитәрлек, шуңа күрә бер-берсен менә шулай алып барга туры килә. Ярый, Ходай сезгә шушы эшегездә дә ярдәм итсен иде. Гаилә тормышында кергән дидегез, бер-ике сүз гаиләгез турында, балаларыгыз турында, сез нинди ата, ничек итеп тәрбияләргә тырышасыз балаларыгызны? Әлбәттә, без тәрбиялә дигәндә һәрбер әти-әни баласын идеал итеп күрергә тели. Әлбәттә. Әлбәттә, аны акыллы кешеләр белән сөйләшкәндә, киңәшләнгәндә һәрбер кеше үзен искә төшерергә тиеш. Ул менә шул яшьтә кем булды икән, нәрсә эшләгән икән. Без бит инде бу яшькә килеп булай тумадык. Бездә үзебездә ничектер шулай үстек, шулай ниндидер әти-әниләр туплый. Кайдыр әти-әнине тыңламадык, кайдыр мәктәпкә бармадык, кайдыр укыйсы килмәде, кайдыр нәрсәдер эшләмәдек. Ул менә нәрсә әйтәсе килә, кеше үзе шул авырлыкларны, нәтиҗәләрен күреп, үзе тәрбияләргә тиеш. Теге әйтәләр, мамин сыночек дип. Менә ул теге әти-әни күңелендә генә йөреп, ниндидер тепличный условияларда яшәп, аннан соң үсеп җиткәч, менә җәмгыятькә эләккәч, үзе урынын таба алмый. Ул ничектер, шуңа күрә нинди балалар әлбәттә тәрбияле, иманлы, җәмгыятьтә файдалы, кирәкле кеше булсын. Әлбәттә, гаиләдә иң мөһиме гаиләләр матур булсын дип, инде безнең өчен балалар, анаклар тәрбияле булсын дип шундый, ул һәрбер әти-әнинең дә теләгедер инде. Мин башка ата-аналардан бернинди дә артыгын тели алмыйм. Мин чынлап та нәрсә әйтергә кирәк, шул вакытта балаларны бик балык итәргә дә ярамый дип уйлыйм, чөнки төрле гаиләләр бар. Теге гади эшче һөнәрдә эшләгән кешеләр, гаиләләр бар. Аларның чыгымнары да шул ук, киремнәре бик аз булган гаиләләргә, әлбәттә, алар теге балалар арасында төрле булмасыннар иде. Чөнки алар бер җәмгыятьтә яшиләр. Бөтен адәм баласы тигез, шулай. Әлбәттә, алар менә теге үзен әти-әниләренең мөмкинчелекләре күбрәк булганда, алар үзләрен үстәнрәк, акыллырак дип санарга, менә мин анарга каршы дип уйлыйм. Чөнки без бит белмибез, менә шул гади чыккан, гади гаиләдән чыккан, гади бүгенге көндә авырлык белән яшәгән гаиләләрдән чыгып, әле ул үсеп җиткәч, әле ул кем булганын без белмибез. Шуңа күрә җәмгыять бер тигез булсын дип әйтергә дөрес түгел, чөнки тигез ул кешенең кулында 5 бармагы да тигез түгел дип әйтәләр. Шуңа күрә иң мөһиме бәхетле булсыннар. Амин. Озын гомерле, киң ризыклы, тәүфиклы, иманлы булсыннар. Һәм инде әти-әниләре, туганнарын хөрмәт итәргә, менә шулардан да зур байлык юктыр. Кеше бит баласын үстерә, тәрбияли. Инде дин телендә әйткәндә, дугачылар бу дөньядан киткәч, әти-әниләренә дуга кыла торган
балалар булсын дип шундый теләктә калабыз. Амин. Тагын бер сезнең тормышыгыздагы тагын бер юнәлеш, ул сез бит әле җырлар язып, аны үзегез башкарасыз да. Менә шушы иҗат дөньясына ничек кирип киттегез? Ничек кирип киттем дисәм, мин 2009 елда менә шулай бер-ике җыр яздырып караган идем дә, шуннан соң инде минем әйтергә кирәк, Аллага шөкер, социаль челтәләр килеп чыкты. Кайтавазы күп булды шулай. Шул вакытта аны тыңлаган кешеләр үзләренең фикерләрен әйтеп, шул вакытта кешеләр үзләренең сүзләрен язып, шигырьләрен биреп, ниндидер ул теге шигырьләр генә түгел, менә минем тормыш буенча, минем тормышның нәтиҗәсе, менә образ. Тормышка туры килә торган образлар. Менә минем образ, тормыш образы белән бәйле сүзләрне язып, әлбәттә ул теге ниндидер җыр, ул минем күңел аша үтә торган, күңелемне үземә ошый торган, күңелгә ята торган. Әлбәттә, әле иң мөһиме аны нәрсәдер кирәк, күп кеше яза ошый дип. Ул алай әйткәч кешегә ошагач, үземә дә күбрәк, үземдә яңадан тыңлый башлыйм. Ул менә шундый ниндидер үземә хобби дисәм дә дөрес булыр. Инде мин аерым рәхмәт әйтәсе килә безнең Рәхимә Павлюлина, ул бүген Сабарда эшләй, радиода эшләй, ул Башкортстанда яшәп килде. Менә иң беренче җырлар аның сүзләренә язылган иде. Шул ук безнең инде Чермешәндә Галия Сафиуллина сүзләрендә дә берничә җыр бар, Фируза Хафизова, шулай хөрмәтле Минхаҗев Айдар, ул инде менә мин башка җырчыларның җырларын тыңлаганда да аның сүзләре булса, мин аны бик тыңлыйм. Аның һәрбер сүзләре дә бик мәгънәле. Берничә җыр аныкыда бар миндә. Инде аерым рәхмәтләр әйтергә кирәк Гөлнур апа Айзатулова, ул Буада яши. Без аның белән шулай инде 5-6 ел элемтәдә күп кенә җырларның авторы ул, сүзләренең. Шуңа күрә аның һәрвакыт киңәшләре ул инде тормышында күргән, ничек әйтергә, укытучыда булып эшләде. Инде әле иң мөһиме без танышканда, мин 48нче мәктәптә укыганда, 77нче елда ул анда практика үткән ул мәктәптә. Шул менә мин. Сез моны еллар үткәч кенә. Менә без ничектер танышуда шулай булды. Ул минем шул мәктәптә укыганны белеп, сөйләшеп киттек. Менә шулай. Бүгенге көндә дә без аның белән дә, балалары белән дә, гаиләсе белән дә элемтәдә торабыз. Шуңа күрә һәрвакыт ул миңа үзенең теге укытучылары бит алар шулай өйрәтергә яраталар инде. Ошамаса да тыңларга туры килә. Шулай да. Укытучылар турында әйткәндә мин аерым рәхмәт әйтер 48нче мәктәп минем Асия Султан Рафикова бүгенге көндә инде ялда ул. Шул вакытта ул безнең укытты. Анарга аерым рәхмәтләр. Без аның белән элемтәдә хөрмәт итәбез, яратабыз. Чөнки ул менә безнең класста ул безне балаларны бер тигез күрде. Теге ничектер әйтергә, кемнедер якынрак, кемнедер ярага әйтеп түгел, менә әле ул вакытта үзе яшь килеп, декрет белән чыгып кына безне укытты. Менә бик зур рәхмәт анарга. Әлбәттә. Сез аны һаман да онытмыйсыз. Юк, без онытып кына түгел, без элемтәдә дә күрешәбез дә, мин инде шул менә мероприятиялар, чараларга чакырабыз, театрларга, концертларга, булай да күрешәбез. Инде ахырдан әйткәндә, Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтләр әйтәсе килә, әти-әнигә мине менә бу дөньяга китергән өчен, менә шулай безне тәрбияләгән өчен, иң мөһиме тагын бер тапкыр әйтәм, без балалар, әти-әнигә дә Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтле булсак, безнең үзебезнеке дә барса да әйбәт булыр. Чөнки без бит инде күрәбез кешенең ничек яшәгәнен, кеше төрле хәлдә, бүген ул исән, иртәгә авырып китә, бүген ул ярлы, иртәгә байып китә. Шулай икенче вакытта бар нәрсә дә үтә. Байлык та үтә, тормыш та үтә. Менә мин ул мәсьәләдә сөйләшкәндә кеше кайсы вакытта бу үләргә җыена дигән, мин үләргә җыенам, мин әле яшәргә җыенам, ләкин күп кенә яшәсәм дә, мин артка карасам, ул безнең 2 көнлек тормыш, алга карасаң, ул күп кебек күренә. Чынлап караганда ул бик кыска тормыш, шуңа күрә аның рәхәтен күреп яшәргә. Мин аны кешегә өйрәтмим. Мин аны үземә кешегә әйтеп, мин үзем ишетәсем килә. Әгәр мин дөрес әйтмәсәм, аны кеше миңа әйтсә, син дөрес түгел, ягъни булай, ягъни минем белән фикерем белән фикерем белән ризалашып, без бергә бер-беребезгә ярдәм итеп, җәмгыятебезгә, бер-беребезгә шулай матур тормышта яшәргә насыйп итсен. Амин, амин. Чыннан да Аллаһ Тәгалә безгә күпме язгандыр, бер кешегә дә билгеле түгел, шуңа күрә шушы 2 көнлек тормышта дөрес юлдан тайпылмыйча, Аллаһ юлыннан барып, иманлы бәндәләр булып,
иманлы бәндәләр үстереп, тәрбияләп, Алла берсә яшәргә насыйп итсен. Без сезгә бик рәхмәтле, бик зур рәхмәт сезгә. Хобби булса да, менә дискларда чыгарасыз икән әле җырларыгызны туплап, шулаймы? Әлбәттә, менә мин монда килгәндә инде миңа киңәш тә бирделәр, сорау бирсәләр, менә шул дискны сез бүләк итерсең дигән иделәр. Мин дә менә безнең инде диск, берсендә караоке җырлар, берсендә DVD. Менә шундый мин сезгә аны бүләк итеп калдырам. Бик зур рәхмәт сезгә. Мөмкинчелегегез булса, әлбәттә шул диск машинада тыңларга да. Фәрит Фәйзович, сезгә бик зур рәхмәт бүләкләрегез өчен дә, акыллы фикерләрегез өчен. Шәхсән мин үземә бик күп файдалы мәгълүмат алдым сездән. Балалар тәрбияләү темасы буенча да, дин, хәйриячелек, тормышка карата, фәнгә, белемгә карата да. Шуңа күрә сезгә бик зур рәхмәт, тамашачыларыбызга да бик күп кенә яңалыклар ишетергә туры килде бүгенге тапшыруда. Тагын очрашырга насыйп итсен, һәрбер өлкәдә дә, иҗатта да, белемдә дә, гаиләдә дә сезгә бары тик уңышлар, исән-имин тормышларда яшик. Рәхмәт сезгә. Амин, шулай булсын, рәхмәт сезгә. Кадерле дуслар, шуның белән бүгенге чыгарылыш ахырына якынлашты. Бүген бездә кунакта Фәрит Мифтахов иде. Аңа бик зур рәхмәтләр әйтеп, аның белән дә саубуллашабыз, сезнең белән дә киләсе очрашуларга кадәр саубуллашып торабыз.